Исәнмесез, исәнмесез. Ниһаять күрештек. Студия балкып тора. Сезне күрүебезгә шатбыз. Сездән шундый яз рухы бөркелә, яз кәефе. Әле бүген иртүк торып авылдан килгәнсез бит, әйме? Әйе, әйе. Менә мин сезне Казанда, Казанда яшисез дип уйлый идем. Күп кенә тамашачы да шулай уйлыйдыр. Әйе. Без дә шулай дип уйлаган идек, шулай булыр дип уйлаган идек. Фатирлар да алып куйган идек инде зурлап ипотекага. Юк, кайтып киттек. Безгә менә шуның кадәр ошый дип әйтәсем килә, хәтта менә бүген дә юлда килгәндә тәрәзәләрне ачып һава сулыйсы килә башлады. Казанга кергәчтен икенче төрле бөтенләй һава. Пробкага килеп тә кердек. Зөлфирә әйтә, минем күңелем булганда. И тәрәзәне ачам, әйтәм, матурым, ул урамнан керә бит инде, мин әйтәм. Сизелә дөрестән дә авыл һавасы белән шәһәр һавасы икенче төрле икән. Теләчедә торасыз, димәк? Теләче районы, Сауш авылында. Ә ни өчен Мөслимдә түгел? Ерак. Алай булса Мөслимдә дә торырга. Менә шулай тиз генә килеп җитеп булмый бит. Әйе. Мөслим болай ук якын булса, бәлки анда торган. Шаярып сорау. Әбигә дә иптәш. Иҗатта нинди яңалыклар? Яз рухландырамы? Без туктадык бит. Нәрсәдән? Отпуск, үзебезгә отпуск ясадык. Аллаһ Тәгалә биргән. Безнең елга бер генә тапкыр, бер ай дәвамында була торган мәҗлесләр үткәрергә ярамый һәм концертларга йөрмәсәң әйбәтрәк булган ай, ул да булса Рамазан ае, ураза аенда менә шул ял итәбез үзебезнең. Авылда эшләр эшлибез, хәзер бакча эшләре башланды менә. Бөтен иртән торабыз да, таң ата шундый матур иттереп, саф һава. Сезонны ябылды дип игълан итсәк тә, барыбер дә инде әле бу программабыз белән безнең, Алла бирса, көз көне дә, әле май аенда да булачак концертларыбыз, отпусктан Алла бирса, Алла бирса инде. Һәм яңа программа өстендә эшли башладык. Һәм Шулай да тулы мәгънәсендә, әйе, бакчада йөргәндә дә бары уйлап йөрим. Менә тулы мәгънәсендә ял булмый шул, алайса, мин әйтәм. Ул бит безнең өчен ял инде, барыбер дә. Безнең өчен Юлда ял ул. йөрмәгәч, һаман барыбер концерт турында уйламагач, киләсе программаны уйлау, ул бит инде рәхәтлек кенә бирә барыбер дә. Нәрсә, ничегрәк кызык, кызыксындырырга микән тамашачыларны дип, ничегрәк сәхнә корырга микән быел, ниндирәк җырлар сайларга микән, нинди шигырьләр микән дип уйлап Кайбер йөрибез. җырларны инде сайлап, әзерли дә башладык, яздырдык менә күбесен. Хәзер нинди темаларны аласыз? Катлаулырак, икенче төрлерәк темаларны аласы килә башлады минем, мәсәлән, үземнең Алмазның ничектер, барыбер дә Олыгая һаман барасыз, да димәк. мәхәббәт, син мине, син мине яратасың, мин сине яратам, син дә мин, тотынышып кулны кулга дигән җиңелрәк Юк, ул җырлар да матур. Ул җырларны да җырларга кирәк, әмма барыбер дә күңел икенче төрлерәк җырлар сорый. Тирәнрәк җырлар. Тирәнрәк, мәгънәсе икенче төрлерәк булган җырлар. Мин җыр өчен хәзер борчылмыйм, минем җырчым бар. Миңа җырлап интегәсе түгел. Шуңа күрә җырчы кеше җырласын, мин инде сөйләү ягыннан күбрәк уйлыйм уйларымны. Быел безнең шулай ук мәңгелек темалар, ул әнкәйләр темасы, туганнар темасы барыбер дә булырга тиеш, чөнки алар безнең көндәлек тормышыбызда һәрвакыт янәшәбездә булган кешеләр, алар турында да сөйләмәсәң, кем турында сөйлисең? Үзебезнең туган телебезне дә, татар телен дә Милләтебез турында, әйе. Менә түкми-чәчми, дөресен әйтсәгез, Алмаз, җырчым бар гаиләдә дисез. Зөлфирә сезне өйрәткәлиме, менә бу җирен дөрес җырламадың дип? Юк шул. Юк, өйрәтми. Мин Болай, әйтәм. Моны болай җырламыйлар бит инде, Алмаз, дип. Мин әйтәм, мин әйбәт чыкмады бит бу җыр дим инде. Син бит яратмыйсың өйрәткәнне. Син әйт, син дөрес итеп әйтсә, конструктив һәм менә дөрестән дә шулай икән дигән уй килсә, фикер килсә, мин аны әлбәттә кабул итәм. Ләкин андый фикер бик килми, әйме? Зөлфирә, димәк, таләп итәләр сездән өйрәтүләр, дәресләр. Юк, аның миңа әйткәне бар, мин. Әйтәм, ничегрәк булды соң? Әйбәт, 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 әйбәт. Әйбәт, ну, мин синең белән бит инде нинди возможностьларың синең бар. Шул возможностьлардан чыгып әйтәм инде мин сиңа. Сөйләм ягыннан шулай ук Зөлфирә белән безнең һәр концерт алдыннан дәресләребез бара. Дәресләребез бара. Ә бу гаилә тормышына комачауламыймы соң? Ике иҗат кешесе менә бер-берсен өйрәтәләр, ниндидер низаглар да килеп чыгарга мөмкин. Чыга инде ул бер беркемдә дә. Иҗатта бергә булганга күрә түгел, бүлдердем, гафу ит. Ул ике кеше бит. Ул безнең гаиләдә генә булган әйбер түгел, ике кешенең бер-берсенә яраклашуы, ике характерның, ике янып торган кешенең дип әйтсәм бигрәк тә, әйтте, безнең никахта хәтерлисеңме? Ике ут. Ничек яшәрсез инде сез? Ике ут берләшә инде. Әй, дөрләп янырсыз. Әле дә хәтерлим әле мин, бөтен дусларның, туганнарның шулай дип әйткәннәрен. Аның каравы сез уртак учак булдырып, гармониядә яшисез. Аллага шөкер. Аллага шөкер, субханалла. Шулай яшәргә язсын. Амин. Һәм безнең тамашачыларыбыз сезнең концертны бу атнада 24-те ТНВ Планета каналында 21:30-да, ә 25-е Татарстан Яңа гасыр каналында 13:30-да карый алачак. Алла бирсә. О, бик зур рәхмәт. Бу узган елгы сезондагы концерт, ялгышмасам. Ничек атала әлеге концерт? Аталмый ул. Аталмый, безнең Зөлфирә Алмаз Мирзаяновлар концерты. Ага. Бәләкәй генә берәр кызыктыра торган анонс ясыйсызмы соң? Нәрсәләр көтелә концертта? Ул концертта Ничек итеп капка төбендә сөйләшеп утырган шикелле, өйдә генә кинәт кенә элек ут сүнгәчтән лампа кабызып, җырлар җырлашып утырган моментлар. Атмосферага кереп китәсез. Шешә сдавать иткән вакытлар. Эшләрегезне онытылып, рәхәтләнеп карый торган концерттыр дип уйлыйм мин. Минем минем тагын мин бүлдерәм инде. Минем уйлап утырдым бүген генә килгәндә дә безнең узган елгы программа ул барыбер ничектер моңсулык булган анда. Анда өйләнешүдән соң, өйләнешү яра шатлыклы инде, туй турында сөйләнешү менә бабайны югалту, Зөлфирәнең әтисен югалту темасы да ул барыбер дә менә ничектер шундый зур югалтудан соң сикергәләп, ниндидер шаярып, тузга язган анекдотлар сөйләп йөрисе килмәде һич кенә дә барыбер. Үзеннән үзе моңсулык белән сугарылган инде ул, әйме? Өлешчә, өлешчә. Андый да концертлар кирәктер. Әйе. Кирәк диләр тамашачылар. Һәм менә шушы программаны безнең тамашачыларыбыз рәхәтләнеп карый алачаклар. Онытылып, рәхәтләнеп карый торган концерт. Шуның өчен бик зур рәхмәт сезнең каналыгызга. Үзегезгә рәхмәт, Алла боерса карарбыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иҗади уңышлар, рәхәт яллар сезгә. Тагын очрашканга кадәр. Рәхмәт, Киләсе очрашларга кадәр. Сау булыгыз, рәхмәт.